1 марттан яңы закондар үз көсенә инде. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүзәл Мөхәммәтьянова. Яңы закондар һәм уларның үтәлеше турында программабызның кунагы Россия Федерациясының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров менән әңгәмәләшәсәк. Без Зариф Закирович, һаумыгыз. Һаумыгыз. 1 марттан граждандар кредит алудан тыю хезмәте менән файдалана ала. Буның өчен нимә эшләргә кирәк һәм кайда мөрәҗәгать итәргә була? Бу закон үз көсенә 1 марттан керә. Без һуңгы елларда, һуңгы айдарда күп закондар кабул иттек, шул кешеләрдән теге алдамагандар өчен. Без нинчә менә бу законда кабул иттек, чөнки менә була бит инде кеше айрыса алыштар бит, балалар бит бер магазинга дор. Онда бит бер әйбердә каралар бит, әйдә менә шуны алыгы дип аларны үгетләп башлайлар. Кеше дә бит мине аксам юк әйдә, һәм кредит шунда оформитабыз, ул авыр түгел, тиргенә була дип кешене бит алар үгетләп, шәдеп алып кеше әйбердә алып та куя бит. Или икенче шундай теге мисал кеше бит шылтыратып бит инде, аны шунда алдаштырып, кредит алып икенчегә ебәргән сактарда була. Онда бит инде кеше алыштар бит нашарпалар, шундай хәлләр булмаган өчен без шул беренче гыйнвардан инде ул Руса бит самадапет була, үзеңне тыю дип. Оның өчен барга кирәк МФЦга, или госуслуга, кемне госуслуга барна бармайса мөмкин булырга. Онда куяң бит үзеңә үзен тыю, мөмкин куярга бит бүтә банкта да билмәткә дип. Мөмкин куярга бит банкта да һәм микрофинанс организациялар куярга мөмкин. Куягында ул һәм һинең исемгә үзеңнең теләгең булган хәлдә алдыһаларда һин үзең кредит ала алмайһың. Әлбәттә аның бит кире үзең сисе алаһың, ул кире алалаһың. Но үзең аның өчен бит яңа гариза даһында һәм ул теге кәмендә бер тәүлек вакыт үтә инде. Шул вакыт эчендә кеше теге уйлап бит инде туганнары белән һөйләшеп, менә шундай мия тәкъдим ителәр аларга дип кредит бит шунда ебәргә дип ул мия кирәкме юкмы дип һәм ул кредит алмасак дип беләр. Минем уйлаганча ул бик файдалы. Менә әлеге вакытта мин уйлап торам инде үземнең контакта битендә законнар язып барам. Анда мин язып куярмын. Теге менә ябай кешегә кайсы кнопкага батырга, нинди нимә эшләргә икән дип берәм теге пошагово рус әйткәндә аны язып атып куярмын. Шуның өчен менә мәҗәттәмне бөтәбезнең тыңлаучыларга, караучыларга үзегезнең ата-сәйдәрегезгә, орталарыгызга рәсәләргә шайтып теге запет куярга кирәк. Чөнки аларда алдактарын тудагына әргә мөмкин бит. Үкчерек булмайсак вакытта. Тимәк, кредит алуды тыюды теләгән вакытта кире алырга мөмкинлек бар. Тагындан бер закон без кабул иттек, шул харау буенча ул закон үткәсенә керә 1 сентябрьдән, онда яңа теге по закону актар кирәк булсак, кеше битендә тыюды алып та кредит алха, теге була инде рус әйткәндә период охлаждения, шул теге тыныслык вакыты буласак инде. Чөнки менә кеше була битендә үзе алла битендә, или аны харагасы алла битендә, уйлап тормай битендә. Була суммага карап 2 сәгатьтән буласак битендә 2 суткага тәүлек хәтлем, буласак вакыты битендә. Уга аксаны бирмәячәктәр. Һин әйдә үзең уйлатып битендә каратып, чөнки теге алдаган кешеләргә теге ышанып алып куймаган дип инде. Шундай период буласак, ул 1 сентябрьдән үткәсенә керәсәк ул законда. 1 марттан ОСАГО законына нинди үзгәрешләр индерелде? Менә безнең битне әлеге вакытта бага хәтлем кеше битне машина алха, или машинаны битне теге хатып аламы, или беренче тапкыр аламы, или теге перерегистрация шаймы, ул битендә ОСАГО булмаһа машинаны теркәмәйләренә гибедилла. Хәзер менә 1 марттан безнең үзгәрешләр кирәк, ул ОСАГОны харамайсактар. Машина теркәгә мөмкин, ОСАГО алмайсалар. Чөнки нимәсендә чөнки кай кеше битне машина алла битне, ул битне әле сразу гына йөри башламай. Ул битне утыра. ОСАГО алха, битне ОСАГО барып төргә тиеш буласак. Булай алып битне йөрмәһә, ОСАГОны барып төргә кирәкме дигән аңлата ул. Минем карамакка ул тоже бик кирәк. Тагында бер закон белән кабул иттек, ул үзе эшләй башланы ул. Без былтыр кабул иттек. Элек битне менә ОСАГОны битне йөрер өчен иң кемендә 6 айдан гына можно була страховкаларга битендә бирмәләренә. Ул закон буенча һәр берәм буквально 3 көндән страховкаларга мөмкин. Уларның теге ул страховка битендә хакы югары булырга тиеш дип язып, менә закон үткәсенә керде, эшләй башланы. Менә яңарак кына мен һәшкәнем, страховка компанияләр шәтеп эшләдә дип. Чөнки кай кеше була битендә, ул битне ел әленә йөрмәй, ул якына гына йөри. Әнигә ул битендә кыш көннәрендә машина страховкаларга кирәк. Бар ул битендә кешенең аксага китә битендә. Аксага әртәрнәсен шул законны бит кабул итеп куйдык. Ул яһәттән әлбәттә ул бик уңайлы шулай бит. Әлбәттә халыкка уңайлы, халыктың теге
барып артак сайык битен төргә страховка компанияләргә. Булай ул кирәк икән ул битен менә 2 айга гына, 3 айга, 3 айга аласак битен кирәк икән битен ул менә бер аднага гына аларга мөмкин страховканы. Тагыла бер яңлык 1 марттан файдаланылмаган ял көндәре өсөн эш урыннан компенсация алу турында закон кабул ителде. Бунда нинди үзгәрешләр каралды? Менә бага хәтлем битендә кеше менә эшләйкән ял көне битендә эшләйкән, байрам көндә эшләйкән, аның битендә шуга тиеш битендә отгул тиеш, или теге аксалата тиеш компенсация. Һәм бер ел үтә ул кеше битен шул вакытында отгулда алмаха, ул яна. То есть юкка сәгать дигәннең истәкбар битендә. Кеше аны уйламай бит, аны талага битендә, эшәне битендә. Менә бу яңа үзгәрешләр буенча без язып куйдык инде ул отгул югларга тиеш түгел дип. Һәм кеше эштән китә икән, шул вакытта ул отгул аксалатага бирелергә тиеш. Компенсация алу хукугы бар. Янарга тиеш түгел дип. Минем карамага тоже кешенең битен хукугын хаклай. Махсус хәрби операцияларга катнашучылар өчен закон көсенә инде. Бу закон нимә менән әһәмиятле? Бетбетәһе махсус хәрби операциягә катнашкан егетләргә һәм алар гаиләләренә 725 закон кабул иттек. Менә соңгы 3 ел эчендә алар эшләйләр. Булай какой-то генә инде теге шундый кат дип замечаниеләр юктар. Менә бу закон буенча әйткән, без язып куйдык инде элек битендә закон буенча бер ел эчендә алар китәр битне эш урын хакланайны аларга китәләр битне. Хәзер без бер ел түгел, кай битниктәр битне бер ел гына түгел битне ел ярымда 2 елда булгандар бар. Шуны аларга эш урында югалмаган өчен бездән язып куйдык инде аларның сорогы буларга тиеш түгел дип. Алар күп шунда булалар, шул вакыт эчендә аларның эш урындары хакларга тиеш дип язып куйдык. Махсус хәрби операциянан кайткас, алар үз эшләренә кайту урыннарына кире кайтырга хукуклары бар. Тагында бер закон ул минем карамакка ул теге шул егетләребезгә сыбала булган, аның аларның гаиләләренә бик кирәк. Менә тәдә бит закон кабул иткәнек 22 елда кредитный каникул дип. Алар битне гаражаларда үзләреме тугандарымы һәм аларның кредитлары кирәк булһа битне, алар теге процентлары, пенилары, штрафтары бармайны. Но шул вакытта битне процентлары барайны. Менә без былтыр ул законны кабул иттек, ул закон буенча хәзер аларның процентлары барга тиеш түгел. Мисал өчен, әгәр дә аның теге бурысы булган икән банкка 500 мең, ул китеп бер елдан да 500 мең калырга тиеш. Процентлар барга тиеш түгелдер. Һәм әгәр дә бит законны язып куйдык, әгәр дә кеше битне белмәенсә былтырмы элекке түләгән икән банкка шул процентларда гариза язып банкка үзен теге төп долгын каплауга җибәрергә кирәк. Улар аны теге аларның бурычлары шуны җибәргә диштәр битендә. Ул әлбәттә банктарга бу тотыла бит, шуның өчен без законда язып куйдык. Оның яртыһын федераль кадрлар күрсәк битендә шул бутыктың яртыһын банктар үтәр калпаясактар. Минем карамакка тоже теге гаиләләргә ярдәм булачак. Аны күпләре белмәйдер дә. Тагылы бер яңлык, бәле булмаган балаларга тонусты күтәрүсе исемлекләрдә хату тыела. Бу закон нисек контрольдә тотыласак һәм законды бозучылар ниндәй яуаплылыкка тарттырыласак? Соңгы менә 1-2 ел эчендә без ул инде юкта күп эшләр башкардык. Без менә законда бит кабул ителгәннән без бит һарайбыз балаларга кагалха, безнең халык хаклары министрлыгы һарайбында менә шундый балаларга теге зыяны бармы дип, йогынтыгы бармы халыгына дип. Без инде закон кабул иттек. Менә электрон сигарет тәмәке була бит инде, һәм веб була бит инде. Безгә әндәшләр бит инде ата сайдар һәм мөхтәслар менә балалар шул вебтарда тарталарда, уларда теге белүе кыен дип чөнки бит аның исе юк бит инде. Тәмәкенең исе була, буның исе юк дип. Алар тыю югыны бит. Без закон кабул иттек. Вебтарда һәм тәмәкләрдә балаларга хатылы тыю һәм яуаплылык та куйдык. Әгәр дә берәү алыгы битне хатып алып балаларга бирә икән, ул тоже яуаплылыкка тартырга тиеш. Дөреслекне вовлечение була бит ул вакытта. Әле менә тагында закон кабул иттек, уның буенча менә бар битне безнең зажигалкасы битне газ атыла, или теге туристический баллоннарда битне газда хатыла битне. Шундай насар гадәт бар икән ул, яман гадәт. Балалар шуны алып ескәдәрдә, шуны дип искәдәр инде. Ул скифинг дип атыла ул. Шундай ана хуҗа бар. Әйтеп биргән. Хатта ул мусрактары ла бар. Менә безнең 7 ел эчендә генә һуңгы 8-7 бала шуны үлгән, шуны ескәп. Күпме балалар битендә авыру аллар битендә гарип булып калалар. Шуның өчен без әле менә законда язып куйдык, аны балаларга хатылы тыю һәм булдык битендә уның өчен яуаплылык та. Анда штраф булсак бит 40 меңдән шәхси кешегә 600 меңгә хәтлем магазин өчен штраф куйдык безне. Чөнки әйтәм, аның балаларга зыяны зур. Тагында бер
закон кабул итеп, ул да мына шу март айында 1 марттан көткөсенә керде. Ул да булһа мына безнең бит энергетик исемлектер бар. Ул бит тонусты күтәрде дип әйтәләр битендә, аны бит балалар да бит хатып алып беселәр. Без харанып битендә халыкка кала министрлыгыннан мына шуның балаларга зыяны бармы халыгына дип. Безгә бирәләр бит шундый теге заключение, балаларга халыгына аның зыяны дур дип. Шуның өчен без әле законда язып куйдык, оның балаларга хатуды тыю турында. Әгәр дә балаларга хату була икән, или магазинда икән, или бер кеше хатып алып балаларга бирә икән, улар өчен тоже җаваплык без куйдык. Минем карамакка балаларда бары хакка диш бөтен, андай насар нәмәләрдә гадәтләрдә кулланмагандар һәм хавысындар өчен. 1 марттан тагылы бер закон үз көсенә инде, ул файдаланылмай яткан йер һәм бакса участкалары дәүләт тарафыннан үзләштерелә башлай. Файдаланылмаган участокты ниндәй билдәләр буенча асыкларга була? Менә без күрәбез бит инде, бер зуррак бит авылга барһакмы, или менә хәтта Өфе янында бит күп бит участкалар бит инде шунда кыя үсеп бит инде, алар еллар буена онда хожа килмәйдә. Шул вакытта безнең бит инде яшь гаиләләр бар бит, үзләренә үй төзергә теләйләр. Ул бит инде үзенә кирәкмәй бит инде, һәм теге нигәлә оборотка җибәрмәй бит. Шуның өчен Еллар буена буш тора. Буш тора, ул бит 5-10 еллар буена буш тора бит инде. Ул бит инде анда бит шунда кыйда бит инде, ул бит инде яңгыр яганда хәвефле булып тора. Шуңа без законда язып куйдык. Әгәр дә бирәләр икән бит инде йер кешегә, дәүләт бирә икән, һәм 3 ел эчендә ул йердә бер мәлә эшенмәй икән, ул аның хожаһына бит бирәләр предупреждение. Һиңа менә йер бирелгән, ул йердә һин берәй мәшәкать өчен дип. Исмаһам теге үләннән сабып бит инде җыштырып, тигезләп, бәлкем агач утыртып, шунда берәй үтәргә тиеш исмаһам булһа. Һәм 3 ел үткәч бит инде кеше бит инде төди башларга тиеш. Берәй теге өй мол нимәтләр бит инде ул әгәр дә кеше берәй мәлә эшләмәһә, теге предупреждение һунда берәй мәлә эшләмәһә, ул вакытта безнең муниципаль органнар районның улар судка биреп, суд аша аны тартып алырга тиештәр. Әлбәттә, ул процедура тиз генә булмаячак, шуңа бала барыбер эшләр алып барырга тиеш. Чөнки менә шул җирләрдә бит инде лучше алып бит инде яшьләргә бирергә, кемнең үтелергә теләге бар бит инде. Гаиләләргә бит бары талак итмәй бит, шулар минем карамакка бу шакта яхшы булсак, һәм кешеләргә теге стимул буласак, участок алып биргәннәр икән, аны үзләштерергә кирәк. Анда бит теге һүз бармай, бер айдан 2 айдан дип бит, ул бит 3 ел бит бара, ул дурсак бит, силсенә исмәм кеше эшләргә башларга тиеш эшләрен. Минем карамакка ул кирәк тә закон дип беләм. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Студиябыз кунагы Рәсәй Федерациясының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров менән 1 марттан үз көсенә ингән закондар турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашканга тиклем һау булыгыз.